Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 6 май дүшәмбе. Студияда сезне мин Эльза Ахмәтҗанова сәламлим. Тапшырыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамында җитәрлек күтәренке кәеф, файдалы эш көннәр теләп калабыз. Инде бүгенге көнгә кереп калган кайбер тарихи вакыйгаларга да күз салып китик. Герои Иван Кожедуб, Кутузов һәм Александр Невский исемендәге авиацион техника күрсәтү үзәге Гвардии Проскуров Кызыл байрак орденнары составына керә. Полкның матур традициясе 1945 елдан башлап очучылар Кызыл мәйдан өстендәге барлык һава аппаратларында һәм һава бәйрәмнәрендә катнаша. Бер үк вакытта яңа авиация техникасын үзләштерә. Агымдагы елда Казан Федераль университеты 220 еллыгын билгеләп үтә. Уку йортына илебезнең фән, мәгариф һәм мәдәният үсешендә күренекле роль уйнарга насыйп булды. Университетның узганын һәм киләчәген дахи галимнәр, остазлар яза. Аларның исемнәре алтын хәрефләр белән университетның тарихына кергән. Алар арасында бөек математик, 200 ел диярлек университет ректор булып эшләгән Николай Иванович Лобачевский да бар. Университетка 220 ел булса да, Николай Иванович Лобачевский музее яшь музейлардан санала. Бу Казан университетының 12 музей мәйданчыгының берсе. Россиянең иң алдынгы уку йортлары арасына кергән университетта Николай Лобачевский 19 ел ректор булып хезмәт куйган. Музейның кирәклеге турында узган гасырның 50 елларында ук дөресрәге Бөек Ватан сугышыннан соң уйлана башлыйлар. Ләкин сугыштан соң авыр, тыргызу еллары булганга эш тукталып тора. Николай Лобачевскийның тууына 200 ел тулган көннәргә туры китереп тагы бер ымтылыш була. Ләкин 90-нчы еллар торгынлык бу хыялны тормышка ашырга шулай ук комачаулый. Музей Лобачевского не был открыт. 90-нчы елларда музей ачылмый кала. Алга таба университетның төп бинасында Лобачевскийның 225 елгына зур күргәзмә оештырыла. Архив документлар, математикның махсус язылган портретлары, республикабызның милли сәнгать музейлары, Россия фән академиясе фондларыннан экспонатлар җыела. Киләчәктә әлеге күргәзмә булачак музейның нигезенә әверелә. Таким образом, фонд для создания этого музея он был уже готов. Бүген инде Николай Лобачевский музее мөстәкыйль мәйданчык. Музей 2017 елда ишекләрен ача. Бу бинада 19 ел Николай Лобачевский гаиләсе белән яши һәм нәкъ шушында үзенең математика, нефть геометрия фәннәренә кагылышлы иң төп эшләрен яза. Экспонатлар арасында математикның нәсел дәвамчылары тапшырган мемориаль әйберләр дә урын алган. Николай Иванович Лобачевский Түбән Новгородта туа. Әтисе вафатыннан соң әнисе һәм абыйлары белән Казанга күченеп килә. Биредә гимназия тәмамлап университетка укырга керә. Профессор, декан, ректор дәрәҗәсенә җитә. Но при создании музея были обнаружены... Музей ачылышына әзерләнгәндә университет фондларында сакланган кызыклы уникаль экспонатларга тап булды. Мәсәлән, Лобачевскийның профессор Эдуард Александрович Эверсманга юлланган хаты. Ниндидер сәбәпләр аркасында хат җибәрелми кала. Шуңа ул бүгенге көнгә кадәр ачылмаган. Аның эчтәлеге әле һаман да сер булып кала. Лобачевский, обращаясь к Эверсману. Музейның бер өлеше Николай Лобачевскийның эшчәнлеге һәм тормыш юлына багышланса, икенчесе исә күргәзмәләр залы дип әйтсәк була. Бирдә сәнгать, фән, техника юнәлешләрендәге күргәзмәләрне күреп була. Хәер, бай тарихлы Казан Федераль университет берәмлекләрендә аларның исәбе миллионнан арткан. В 2020 году 2020 елда университетның Николай Лобачевский музее иң яхшы Ауропа музее бәйгесендә катнаша һәм мактаулы дипломга ия була. Мәгълүм булганча, пенсия һәрбер Россия гражданинына шәхси билгеләнә. Күләме төрле сәбәпләрдән тора. Татарстан социаль фонды баш белгече Алсу Мәрдиева булачак пенсияның формалашуы һәм исәпләнүе, пенсия коэффициенты турында аңлатып китер.
Бүгінгі күндә безнең һәрберебезнең шәхси кабинеты бар. Шушы шәхси кабинетта һәрбер гражданнарыбызның пенсион коэффициенты инде формалашкан. Һәм һәрберебез шушы кабинетка кереп, үзенең коэффициентын белеп, шушы бүгенге көндә әгәр дә пенсияга чыга икән, үзе пенсияның күләмен ул белә ала. Ә инде бу шәхси пенсион коэффициент нәрсәләрдән формалаша? Бу инде әлбәттә кешенең хезмәт стажыннан, шулай ук хезмәт стажы безнең 2002 елга кадәр санала. Ә инде 2002 елдан алып бүгенге көнгә кадәр бу инде шушы пенсия фондына элеге инде хәзер инде социаль фонд иминiyet кертемнәрнең күләменә карап шушы коэффициент формалаша. Ләкин тормышта бит инде безнең төрле хәлләр булырга мөмкин, төрле социаль әйтик кеше эшли алмаган вакытлар булырга мөмкин, иминиятләмәгән чорлар дип атала инде бу. Бу мәсәлән хатын-кызлар яшь ярымга кадәр балалары белән өйдә утыралар, эшли алмыйлар. Шулай ук беренче группа инвалидны караган гражданнарыбыз яки инде 80 яше арткан пенсионерларны караган гражданнарыбызга шулай ук стаж һәм елына 1,8 коэффициенты билгеләнеп бара. Стажны санаганда шулай ук армия сафларында хезмәт иткән елларда безнең стажга керә. Монда да 1 ел 1,8 коэффициенты билгеләнеп бара. Һәм шуны әйтеп киләсем килә, менә шушы пенсияга иртәрәк чыгу безнең яратларыбыз бит инде 42 ел стажы булса, 2 ел иртәрәк чыга алалар. Шушы хезмәттә армиядә хезмәт иткән еллар шулай ук стажга кертелә. Элек алар кертелмәй санаганда, хәзер инде бу елларда стажга кертелә. Тагын шуны әйтеп китәсем килә, безнең хатын-кызларыбыз икенче балалары белән декретный отпускта утыралар икән, яшь ярымга кадәр монда инде 3,6 коэффициент билгеләнә аларга. Әгәр дә инде 3-нче һәм 4-нче балаларга монда инде 5,6 коэффициент билгеләнә. Димәк, пенсияга чыкканда, әйтик, хәзер бит менә 28 балл җыярга кирәк. 4 баласы булган хатын-кыз, ул инде 24 баллны җыйган була. Хәзерге бүгенге көндә безнең бер коэффициент ул 133 сум тәшкил итә. Ул ел сайын артып бара, индексацияләнә. Шуңа күрә һәрбер кеше үзенең шәхси кабинетына кереп, шушы барлык үзенең коэффициентын шушы 133 сумга тапкырлап һәм үзенең булачак пенсиясын белә ала. Барлык өлкән буыннарында күбесенең шәхси кабинеты бар. Чөнки ул бик уңайлы, бик җайлы вариант. Алар бит инде өйдә утыралар, балалары, ныклары инде телефоннанмы, компьютерданмы аларга инде ясап бирәләр бу госуслугиларны. Чөнки пенсия фондына килеп йөрмичән барлык гаризаларны шул шәхси кабинет ашагына алып безгә җибәрәләр. Шуңа күрә өлкән яшьләрдәге пенсионерларыбызның да күбесе бу шәхси кабинет инде бар. Булмаганнар инде алар әлбәттә безгә киләләр, яки инде менә шул балаларына мөрәҗәгать итеп үзләренең кабинетларын ясыйлар. Тормыш бер очы янып, көлгә әйләнеп, икенче очы чәчәк атып, җимеш бирүче мәңгелек агач. Шәүкәт Галиев. Һәр хезмәтем балам кебектә якын миңа ди Апас районы Морзалар авылында яшәүче Әлфия Тугушева. Ул 1000 төрле һөнәргә ия ханым. Бөтен тирә-юнен чәчәкләрдә күмгән, күңелен гел матурлык белән тулыландырган уста куллы Әлфия ханым турында булыр киләсе язмабыз. Шунда светильник ясадым инде. Чәчәкләре дә яна, үзе дә яна. Бик яхшы бүләк инде ул була. Шул зур чәчәкне ясадым. Ул инде как интерьерный санала. Морзалар авылында яшәүче Тугушевларның өенә үтүгә, үзеңне аллы гөлле чәчәкләр дөньясына эләккәндәй хис итәсең. Тирә-яктагы матурлыкны аңлатырга тел байлыгы гына җитми. Бу гүзәллекне, тылсым дөньясын Әлфия ханым иҗат итә. Йөрәге изге, саф булган кешеләр генә шундый гаҗәеп матурлык тудыра ала. Мин инде кичкенә чактан ук инде йырлыйм, бейим, шигәм, бәлим, мәктәптә дә ансамбльдә йырлый идем. Бәләргә әлеге инде творчество дип әйтелмәйди, рукоделие әйтелә иде. Без инде кызыксына идем, ярата идем инде носкилар бәлеп, шундый разный әйберләр инде кызлар белән. Шулай иттем. Аннары карадым да интернетта бик матур интерьерный розалар ясыйлар, кибетләрне
офисларга куялар инде. Шунардан инде кызыгып киттем дә, карадым. Үзем бераз чамалагач инде, менде материалдан ясала, ничек була инде. Шунарга күрә инде мин чамаладым да, каян ничек ясарга. И шуны решать иттем инде, теләдем инде үземә ясап куярга. Үземә ясап куйгач инде кызлар күрделәр, күршеләр күрделәр, туганнар инде, үзебезнекеләр. Бер чәчәк яктырткычны ясау өчен якынча 5 көн вакыт кирәк ди Әлфия ханым. Матурлыклары, нәфислекләре еллар дәвамында саклана. Төп материал монда обычный инде шул изолон белән ясыйм күбесе. Качы кирәк, клей кирәк, горячий пистолет, фен строительный, теп-лента и электрика. Все, монда башка әйберләр кирәкми. Ирем инде полыша инде минеке. Электриканы ясый. Ир кеше бит инде надежный була ул. Анарга бик зур рәхмәт. Семьям инде, балаларым, ирем поддерживать итәләр инде. Минем деятельностьта. Кулышы ул индивидуальный творческий процесс бара, индивидуальный кеше ясый. Үз ничек күрә ул, ничек тырыша, ничек булдыра ул, үзе ясап куяны. Так просто алып бит инде аны ясап нитеп булмый, анарга барыбер. Мин качан инде хәзер интернеттан платныйларны, дорогой мастер-класслар, вебинарлар нитәм инде. Карап нитеп, шуларны да алам. Как говорится, үсәргә кирәк бит инде. Өйрәнмәсәң, дальше үсмәсәң булмый бит инде ул. Мин үземне мастерка санамыйм. Меня просто это нравится, и я этим занимаюсь. Чыннан да әнинең эшләре миңа бик ошый. Әни эшләрен эшләп бетергәч инде мин аның иң главный бәя бирүчесе, эшне карап, дөрес бәясен куям. Менә әни авырыкка килгәндә инде мин әнигә үземнең киңәшләремне бирәм. Ничек матур әйтеп җибәрергә, кая тагын нәрсә булса өстәргә кирәк булса әйтеп бирәм инде. Чыннан да минем әним бик талантлы һәм кулы килә торган кеше. Күбрәк ачык төсләргә өстенлек бирә. Чәчәкләрем ерактан ук күзгә чәчрәп күренеп торса, матур ди ул. Ул бит инде эшеңне бетерәсен, и ул бит инде балам туа кебек була. Ул бит инде минеке. Мин анда икенче ясасам да алай булмый ул. Кеше кебек ул, бала кебек. Өйләрендә диварга эленгән төрледән-төрле рәсемнәр. Ул аларны да үз куллары белән тудырган матурлыклар. Тагын инде мин вышивка белән нитәм инде, вышивка ясыйм крестом. Вышивка крестиком называется инде русча. Вот. Чигәм инде аны мин обычно телевизор карамыйм, а качан кышын мин ул эшләр белән эшлим. Качан вакытым бар, вот шулай яратам үзем өчен, ул тынычландыра, үземне нитә, бәлим. Аннар инде шулай ясыйм да рамага куеп, нитеп, оформлять итеп, шулай. Ну инде, как картина кебек. Мин инде әнигә күп бүләкләр бирдем инде. Соңгы вакытта Әлфия Тугушеваның тагын бер яңа һөнәре өстәлә. Азан әйтүче мәчетләр ясый башлый. Бу мәчетне мин интернетта күрдем. Ясаганны кеше. Уйладым да, аны бит кеше ясаган аны. Значит, аны ясап була ничек. Аннары мин шул кеше белән таныштым инде. Интернет аша. Аны белән таныштым, аны белән сөйләшеп нитеп, ул миңа ничек ясаган үзенекен күрсәтте, бераз аңлатып алды. Ну, мастер-классы инде аныкы иде. И аннан инде шулай үзем тырышып нитеп, үземнең үңгәрешләремне кертеп, бизәп, шулай чыгардым инде. Рәхмәт ул кешегә дә миңа булышкан өчен. Мәчет бит инде ул байлык, ул духовный байлык. Шунарга күрә ул күзгә чәчереп торырга тиеш, чтобы кеше анарга кысылып, аны яратып, шулай динеңне күтәреп яратып, шулай уйлыйм инде мин. Субханалла, матур бик яхшы дип, әле бит ул укый да, ул укыгач бит тынычланасың, итәсең, ачасың да. Ул сувенир, макет, светильник. Былай да бит инде торса да бик матур. Талантына шикләр юк. Ул гаиләсендә яраткан хатын, 3 Баһадирдай улының сөекле әнисе, башкалар өчен үрнәк. Тормышлары да һәрчак җырлы, үзе ясаган кул эшләре кебек матур булсын иде.
Сандугач басып сайраган тал бергене була ул. Жан яраткан көңлін тарткан яр бергене була ул. Сандугачым сайра үзәкләрне үздеріп. Жаным булгач ул йөрәкне булмас хәзер түздереп. Сандугачым тургайым, күрсәң куллар булгайым. Мин булгагач, синдә булга, миндә матур калмайым. Бүгінге шулар, янышагызда яхшы кешеләр, матур хәбәрләренә булсын дигән теләктә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Bu dünyada күпме халык, төрле милләт күпме илләрдә, төрле телдә сөйләшә. Сәламләшү сүзләребез гади генә җылыда. Әйтерсең ул чын күңелдә. Сәлам, сәлам, сәлам сезгә бездән. Сәлам, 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 сәлам кайда сәлам. Сәлам, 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 сәлам сезгә бездән. Сәлам, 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 сәлам кайда сәлам. Якыннарын күргән чакта һәркем шулай эндәшә. Сәлам биреп күрешә. Җанга якын сәлам сүзе күпме милләт төшенә. Әйтерсеңләр без бер телдә. Hello, bonjour, salam, konnichiwa, salam, привет, shalom, salam, kayda salam, salam, hello, ni hao, salam, sizga bizdan salam, bonjour, merhaba, salam, kayda salam. Selam, selam.